Kuşak isimler koyar. Әлеге коллекцияда 4 курчагы, рус курчагы, 2 татар курчагы һәм чуаш курчагы бар. Хәзер аларның эшләнеп кителеше турында эшләп китәсем килә. Беренче ишетеп, без кагаз битеннән үзебез теләгән кеше заготовкаларын ясыйбыз һәм аларны фетрга төшерәбез. Фетрга төшергәннән соң кисеп алабыз да шул деталькаларга курчакның йөзен чигәбез. Йөзен чиккәчтән тәненең 2 деталькасын бергә тоташтырып тегәбез дә эченә синтепон тутырабыз. Синтепон тутыргач, үзебез теләгәнчә менә мондый чәчләрне беркетә алабыз. Аларны беркеткәчтән үзебез теләгән фасонда, төсләрдә һәм төрле милләт киемнәрен тегәбез дә курчакны киендереп куябыз һәм подставкалар эшлибез. Шул подставкаларга бастыргачтан аны бүләк итеп тә бирергә була, үзең өчен выставкада эшләргә була. Türlü millet bu açılar soğuşmuyor mu? Zarar yok mu? Yok. Tatlı. Allah bir tatlı. Tatlı olsunlar kuşaklar.